Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исемсез мөхтәрәм таңшар бүген 2025 елның 10 август якшәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГ эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye илбашы Recep Tayyip Erdoğan, Фәлестин дәүләт башлыгы Мәхмүд Аббас белән телефон сөйләшүендә Төркиянең Газада отны туктатуның тәэмин ителү өчен дипломатик тырышларын алып баруын белдерде. Илбашы Recep Tayyip Erdoğan, Фәлестин илбашы Мәхмүд Аббас белән телефон сөйләшү вакытында Израильнең Газаны хәрби яктан контроль астына алу карарының һич кабул ителмәслек булуын белдерде. Илбашы идарәсенең элемтә рәислегеннән ясалган белдерүгә күрә, ике лидер шимбә көнне Израильнең Газага һөҗүмнәрен һәм төбәктәге соңгы хәлләрне сөйләште. Erdoğan сөйләшү вакытында Төркиянең Фәлестин белән бергә булырга дәвам итәчәгенә тагын бер кат басым ясады. Франция, Бөекбритания һәм Канаданың Фәлестин дәүләтен тану турындагы белдерүләрен югары бәяләвен әйтүче Erdoğan, Көнбатышта Израильгә каршы тәнкыйтьләүләрнең артуына игътибарны юнәлтеп, Төркиянең төбәктәге тынычлык тырышларын дәвам итәчәген искәртеп узды. Türkiye'de һәм Авропа илләрендә йөзләрчә мең протестчы Газада камалыш астындагы фәлестиннәр белән теракташлык өчендә булуларын күрсәткән митинг, урам җыеннары һәм йөрешләр оештырып, Израильнең төбәктәге утырышының бетерелүен таләп итте. Дистәләрчә мең кеше Истанбулда да Израильнең Газадагы геноцидын һәм мәҗбүри ач калтыру сәясәтен протест итте. Протестчылар Бәязит мәйданыннан Айя Суфия мәчетенә барып, Газадагы кайгы микнәтләрнең бетерелүе өчен халыкара күләмдә ашыгыч рәвештә чаралар күрергә чакырды. Фәлестинне яклап дисәләр өчен протестчы шимәкәнне кичен Ахшам намазыннан соң Истанбул Бәязит мәйданында Израильнең Газада дәвам итүче геноцидына һәм мәҗбүри ачлык сәясәтенә каршы тавышларын ишеттерү өчен җыелды. Иҗтимагый оешмалар һәм күп санда ватандаш катнашкан урам җыены тарихи Айя Суфия мәчетенә таба йөреш белән дәвам итте. Протестчылар гуманитар кризиска игътибарны юнәлтү һәм арткан кырыслык белән җитди дәрәҗәдә азык-төлек һәм медицина кирәк-яраклары кытлык аркасында Газа халкы белән теракташлык белдерү өчен җыелды. Шураны оештыручылар Газадагы кайгы микнәтләрнең бетерелүе өчен халыкара җәмәгатьчелекне ашыгыч чаралар күрергә чакырды. Фәлестин белән теракташлык урам җыеннары Англиядә, Швециядә, Нидерландта, Испаниядә һәм Швейцариядә дә үткәрелде. 2023 елның октябрь аеннан бирле Газада 61 меңнән күбрәк кешене үтергән геноцид аркасында Израильгә карата ачу арта бара. Газаны җимергән хәрби операция ачлык һәм кытлык аркасында да үлемнәргә сәбәп булды. Узган ноябрь аенда Халыкара җинаять мәхкәмәсе Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху һәм элекке саклану министры Йов Галантны Газада сугыш җинаятлары һәм кешелеккә каршы җинаятьләр аркасында кулга алу ордерын бирде. Региондагы сугыш аркасында БМО халыкара мәхкәмәсендә дә геноцидта гаепләнеп, Израильгә каршы мәхкәмә эше башатылды. Украина Русиядәге хәрби һәм индустрия курылмаларына төнне дроннар белән һөҗүм иткән. Русия һава саклану системаларының төнне Украинаның 121 кешесез һава аппаратын бәреп төшерүен
Булардан 8-нең Сарытау өстендә юкка чыгарылуын белдергән булса, ничә дронның тәмәккә барып җитү турында исә мәгълүмат бирмәде. Сарытау губернаторы Роман Бусаргин якшәмбе көнне ясаган белдерүендә Украинаның Көньяк Русиядәге Сарытау, Саратов өлкәсенә оештырылган дрон һөҗүмендә бер кешенең һәлак булуын, берничә фатир белән бер сәнәгать корылмасының зыян күрүен әйтте. Бусаргин бәреп төшерелгән дрон җимерекләренең 3 фатирга зарар бирү аркасында районда яшәүчеләрнең эвакуацияләнүен белдерде. Кайберәүләр җәрәхәтләнде. Аларга урында медицина ярдәме күрсәтелде, бер кеше хастаханәгә озатылды. Кызганыч, бер кешенең гомере өзелде, дип әйтүче губернатор зыян күргән сәнәгать корылмасының төре турында мәгълүмат бирмәде. Социаль медиада уртаклашылган видео язмаларда сәнәгать төбәге кебек күренгән мәйдандан тыгыз кара төтеннең күтәрелүе күренде. Reuters видеолардан берсенең урынын төбәкнең файллары һәм иярчен сурәтләре белән туры китереп раслады, ләкин видеоның кайчан төшерелүе төгәл билгеләнмәде. РБК Украина кебек чыганаклар белән бергә Украина медиасы Сарытау өлкәсенең идари үзәге булган Сарытау шәһәрендәге нефть эшкәртү корылмасының кешесез һава аппараты һөҗүменнән соң яна башлавын белдерде. Reuters'ка мәгълүмат бирүче тармак чыганакларына күрә, Роснефтьнең Сарытаудагы эшкәртү корылмасы агымдагы ел башында Украина дроннарының һөҗүменнән соң куркынычсызлык сәбәбе белән эшчәнлеген туктатырга мәҗбүр булган иде. Русиянең иминлек берәмлекләре һәм хукук саклау органнарыннан еш мәгълүмат уртаклашкан шот телеграм каналы Идел елгасы белән аерылган Сарытау һәм Энгиз шәһәрләрендә якынча 8 шартлауның ишетелүен җиткерде. Мөхтәрәм тыңлаучысыз, Төркия авазы докуннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Эфирдә Төркия авазы. Аргентина 2022 FIFA Dünya Кубогы чемпионы һәм бу ил Лионель Месси белән Диего Марадона кебек футбол легендаларының туган җире. Футболдагы уңышлар гадәттә танылган стадионнар һәм дөнья күләм мәшһүр тренерлар белән бәйле кебек күренсә дә, Буэнос-Айресның ярлы мәхәлләләре бөтенләй башка хикәяне аңлата. Бүгенге тапшыру Агустин Гулман тарафыннан язылган һәм беренче тапкыр 2025 елның 9 июлендә дөнья күргән Виллас Унидас Аргентинаның ярлылар яшәгән бистәләрендә кыйммәтләрне яңадан торгызучы хатын-кыз футбол клубы исемле язмасына нигезләнеп әзерләнде. Диего Марадонаның озак еллар физик әзерлек тренеры булган Фернандо Сигнорини 20 елдан артык Аргентинаның эскеремле мәхәлләләрен вәкиллек иткән футбол клубы булдырырга хыялланды. Аргентина, Марадона, Карлос Тевес һәм Серхио Агуэро кебек дөнья күләм танылган футболчылар чыккан ил. Ләкин зур уңышларга карамастан, аларның җәмгыятьләре бу уңышлардан бик сирәк файда күрде. Шулай итеп 2018 елда Сигнорини берләшкән ярлы мәхәлләләр мәгънәсенә туры килгән Виллас Унидас дип аталган клубка нигез салды. Максат спортны зәгыйфь җәмгыятьләргә кертү һәм аны социаль үзгәреш чарасы итеп куллану иде. Оешканнан соң 7 ел үткәч, алар җирле профессионал чемпионатта катнашу дәрәҗәсенә иреште. Ләкин бу көрәш әле тәмамланмаган иде. Клубның үз милке юк, чыганаклары бик шикләнгән һәм уенчылар футбол белән генә тормыш алып бара алмый иде. Сигнорини өчен бу клуб яшьләргә җәмгыятькә интеграцияләнү һәм үсеш өчен кирәкле белем чараларын тәкъдим итә торган платформа булырга тиеш иде. Ул 1978 елда Аргентинаны беренче тапкыр дөнья кубогы җиңүенә китергән тренер Сесар Луис Миноттины да кертеп, күренекле шәхесләрне һәм иҗтимагый оешмаларны тәҗрибә уртаклашу өчен Виллас Унидас тренировкаларына чакырды.
Клуб 2018 елда оешканнан соң хатын-кызлар футболы категориясында катнашырга карар бирде һәм соңрак яшьләр футболы бүлегендә ачты. Бер елдан соң клуб Аргентина футбол федерациясының игътибарын җәлеп итте һәм аларны хатын-кызлар футболының 3нче лигасы булган Премьер-Цга чакырды. Шул вакыттан бирле алар бу лигада уйный. Бу Сигнарини өчен мөһим адым иде, чөнки бу танылу яңа мөмкинлекләр тудыра ала. Димәк, уенчылар рәсми статуска һәм икътисади хокукларга ирешә алалар. Серхио үзенең федерация хокукларын булмаган клубларда акчаларының кая китүе турында һәрвакыт кызыксынуын аңлата. Me preguntaba a dónde van a parar todo lo que producen los jugadores de fútbol que salen. Ул бу акчаның мәхәлләләргә кире кайтмавын һәм шуңа күрә хәзер бу керемнәрне кире кайтару фикере барлыкка килүен дә белдерә. Тарихи буларак ирләр өстенлек биргән спорт өлкәсендә хатын-кыз футболчылар табу җиңел булмый. Виллас Унидоска нигез салучылардан һәм клубның хәзерге җитәкчесе Вальтер Гомес хатын-кызларны профессионал спортчы була алуларына ышандыруларын әйтә. Y bueno, entonces decidimos salir a buscar los otros a los barrios. Ул хатын-кызларны бигрәк тә әскеремле төбәкләрдә эзләүләре турында сөйләде. Аның әйтүенчә, кызлар өчен бу бик авыр, чөнки күбесе эшләргә мәҗбүр. Кайберләренең балалары бар һәм шул сәбәпле тренировкаларга килә алмыйлар. Хәзерге вакытта клубта 28 профессионал хатын-кыз футболчы бар. Моннан тыш яшьләр бүлекләрендә тагын 90 малай һәм кыз бала бар. Клуб футбол белән генә шикләнми, Гомес өчен спорттан тыш социаль ярдәм дә бик мөһим. Клуб сәламәтлек саклау хезмәтләренә ирешү, эш табу, мәктәпне тәмамларга булышу һәм матди яктан зәгыйфь төркемнәргә субсидиялар алу мөмкинлеген тәкъдим итә. Футбол чарагына чын максат үзгәреш иде. Гомес зуррак клублар ия булган, ләкин үзләре ия булмаган чыганаклар булуын әйтә. Алар спортчыларны яхшы кеше булу, белем алу, тырышу, эшләү, өйрәнүдән баш тартмау кирәклеге турында өйрәтә. Клуб уенчыларыннан берсе Карло Зарат. Аның кичкенәдән футболга тирән мәхәббәте бар иде, ләкин аның бер кайчанда профессионал уйнарга мөмкинлеге булмаган. Бер көн дусты аңа Виллас Унидоска барырга тәкъдим итә һәм шулай итеп барысы да үзгәрә. 2024 елда ул рәсми матчларда уйный башлый һәм хәзер ул 38 яшендә, команданың капитаны. Аргентинада хатын-кыз футболы шактый алга китте, ләкин әле үтәсе юл бик озын. Лига рәсми рәвештә 2019 елда профессионал булды. Аргентина футбол федерациясе 1991 елдан бирле рәсми чемпионатлар уздырса да, хатын-кыз футболчылар 10 еллар буе тискәре карашка һәм хезмәт хакы аермасына дучар калды. Todavía la brecha es grande, es enorme. Гомес хезмәт хакының бик түбән булуы һәм күп клубның профессионал стандартларга туры килмәве сәбәпле хатын-кызларның футболдан акча эшли алмавына зарлана. Элекке уенчы хәзерге көндә Аргентинаның танылган футболчыларының күбесенең эшче катламыннан булуын әйтеп, Виллас Унидос кебек проектлар бу җәмгыятьләргә хокуклары һәм мөмкинлекләрен кире кайтару өчен кирәк дип саный. Җәмгыятькә көч өстәве һәм файда китерүе турында ишарәтләр булса да, клублар һаман да финанс кыенлыклары белән очрашалар. Соңгы елларда Аргентинаны какшаткан икътисади кризис бигрәк тә ярлы мәхәлләләрдә яшәүчеләргә тәэсир итә. Күп уенчылар эшсез кала. Кайберләре хәтта тренировкаларга барыр өчен транспорт чыгымнарын да каплый алмый. Гомес проектны дәвам итү өчен элек дәүләт ярдәменә ышануларын, әмма бүгенге көндә моны дәвам иттерүнең бик авыр булуын әйтә. Рәсми саннарга караганда, илдә 6000-нән артык авыр хәлдәге торак пункт бар һәм бу җирләрдә якынча 5 миллион кеше яши. Хатын-кызларга ул айруча нык тәэсир итә. Хатын-кызлар арасында эшсезлек илдәге уртача күрсәткечтән 6,9%-ка югарырак. Проектны йөртү өчен ярдәм күрсәткән нигез салучылар һәм техник төркемнең тырышлыклары бик зур әһәмияткә ия. Алар көндәш кырындагы матчлар өчен автобус арендалау яисә үз мәйданчыгында узган уеннар вакытында иминлек, ашыгыч ярдәм һәм башка төп хезмәтләрне тәэмин итү өчен бар көчләрен куюларын әйтәләр.
Барлык авырлыкларга карамастан Виллас Унидас футболның нәрсә була алуын искә төшерә. Бер клуб керемнәрне түгел, ә кешеләрне беренче урынга куйганда спорт мөмкинлек һәм үзгәреш чарасы булып хезмәт итә. Футбол ирләр өстенлек биргән уен төре булса да, хатын-кызларныкы да була ала һәм аларның киләчәген формалаштыруга ярдәм итә ала. Бүгенге тапшыру ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төркия Авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Bir tilde dünya haberleri trtworld.com adresinde. Türkiye'nin tышкы siyaseti. Türkiye'nin tышкы siyaseti topшу tizmemizning bugungi çaralışında DAEŞ terör uyuşmasının regional hem global yoğuntu maydanda hem Türkiye'nin DAEŞ terör uyuşmasına karşı kurashında hazırga turuşu temasına to'xtalib o'zarmiz. Xalqaro munosabatlar bilgichi fanlar doktori Jamil Duach Ipekning masala turundagi anlatmasini taqdim etamiz. 2025 yılda DAEŞ terör uyuşması birinci yıl ilk Suriye'de hem Irak'ta jir yoğaltığına qaramasdan mühim global korkunçsızlık probleması bulup qalı. Türkiye strategiyasının turdan tura jir kontrolünden birekte Afrika'da hem yakın kınçağışta spesifik terör hücumlarında hem şilterin kengaytuga köşüp ciddi yanov təşkil etüün devam ettirə. Bizning isəbləvlərimizə hem jirlikdəki tekşünlərimizə görə Əsəd rejimi 2024 yılının dekabr ayında bərib düşürülgəndən soң Suriyada hem Irak'da DAEŞ'nin 3000 tirasında soğuşçısı var. Hasil bulgan hakimiyet boşluğu DAEŞ'қа yana fırsatlarını kullanı mümkünlüğün berdi. 2024 yılda barıtık Suriyada güne yasagan yakınca 700 hücum, ondan aldığı yılga qaraganda 3 mərtəbə artqan. Ona bir misal, bu hücumlar tağında qatlaularak, ötürgüş hem geografi yoqdan tağında kengirək tarılğan turuşqa eyləngan buluğun DAEŞ'nin östürgen operasiya sərətlərin soqlab qalığı bilan birgə, bir yoqdan da qammiləşdirirgə devam etüün belgili etdi. Irak'ta Türkiye bilan birgə 88 xalqara ortaq uyuşturgan xalqara koalisiyaning DAEŞ'qa qarşı kurash missiyasi 2025 yılının sentabr ayına kadar harbiy operatsiyaların resmi olarak bitiruni planlaştıra. Bundan tыш Türkiye, AQSh hem Angliyaning iki oqlı kelişleri hem boshqarılışı NATO İranı missiyaları aşa buluşluğun devam etüüde kütüle. Irak imenlik güçlerinde mühim yaxşıtularının buluğuna qaramasdan, birekte İranlı yoğuntusu hem qurallı soğuşlar hüküm sürgen Irak'ның qatlaulu siyasi mühiti göz aldına alıngan çıraqda, жерлі күштерінің сәләтіне қағылышлы бұршуылар соққандып қылы. Irak статусы әлі де белгісіз болған. Қаштай Шоби қаршындағы Иран яқлаушы көчлі шығый соғышшыларын контроль ету мәселесінде ішкі проблемалар алдында тұра. Шул вакытта Африка DAEŞ'ның жайылуының тип орнына әйләнде. 2020 yıldan beri harbiy teröristler hem Fransız kolonializmına karşı bulu bilen ayrılıp durgan sahildagi siyasi tutuksuzluk DAEŞ'qa beyli türkümler için oңдырышлы jir boldurdu. Fransa'nın Mali, Burkina Faso hem Niger'den harbiy köçlerin qaytaruı sahildagi DAEŞ kuruluşu strukturası içinde koy bir fırsatlar berdi. Uyuşma
3 шек буе төбәгендә стратегик буларак контроль төбәкләрен төзегән. Зур йогынты ясаган һөҗүмнәр оештырган, хәтта югары профильле урлау вакыйгаларын кабат башаткан. Бу рәвешле төбәктә булуын сизелерлек дәрәҗәдә ныгыткан. Диашның Көнбатыш Африкада булуы сон ягыннан шекләнгән булса да, 3000 тирәсендә сугышчы булуын фаразлыйбыз. Җирле проблемаларны һәм этник киеренкелекләрне кулланып, көчен ныгыту җәһәтеннән мөһим янау тәшкил итә. Җирле хакимиятләрнең көчсезләнүе һәм террорчылыкка каршы эффектив көрәшүләренең теләнгән дәрәҗәдә булмау аркасында Көнбатыш Африкада Диашның мәйдандагы хакимиятен урнаштыруы тагын да күбрәк мөмкин кебек күренә. Көнчыгыш Африкада, бирәктә Сомалида Диаш Шабаб белән көндәшлек итә, ләкин йогынтысын киңәйтүен дәвам итә. Сомалидагы Диаш структурасы Шабабтан тагын да кечерәк булуына карамастан, Диашның глобаль челтәре мөһим логистик һәм финанс үзәге буларак үсте. Диаш Хорасан Әфганстандагы көчен дәвам иттерә һәм 2024 ел башында Тәһранда һәм Мәскәүдә ясаган гамәлләре белән үлемгә китергән һөҗүмнәр оештыра алуын күрсәтте. Диаш моннан ары элекке чорлардагы кебек киң җирләрне контроль итмәсә дә, әле һаман куркыныч һәм җайлаштырылган янау булырга дәвам итә. Суриядагы каршылык күрсәтүе, Иракта яңадан җанлану потенциалы, Африкадагы агрессив киңәю һәм Әфганстандагы дәвам итүче сәләте халыкара җәмәгатьчелекнең даими рәвештә сүрән торышында булуын һәм хезмәттәшлек эшендә эшләвен зарур кыла. Вазгыят Диашның элекке көчен кабат казануын һәм глобаль иминлекне яңадан куркыныч астына куюын тоткарлау өчен халыкара стратегияләрнең игътибарлы рәвештә яңадан бәйләнелүе кирәк. Төркия соңгы елда Диаш террор оешмасына каршы иң күп көрәш алып барган илләрнең башында тора. Якын көнчыгышта барлыкка килгән Диаш куркынышы бирәктә Сурия ватандашлар сугышы белән бергә Төркиягә турыдан-туры тәэсир итте. Ирак һәм Сурия белән бик озын шик буена ия Төркия бу илләрдәге хаостан һәм террорчылыктан иң күп тәэсирләнгән дәүләтләрнең берсе булды. Мәсәлән, Диаш 2015 елдан бирле Төркия эчендә бик күп канлы террор чарасын оештырды. Төркия исә һәм шекнең аръягындагы хәрби хәрәкәтләр белән, һәм дә илдә иминлек һәм күзләү операцияләре белән Диашка каршы тәвәккәл көрәш алып бара. Бу көрәшнең хәзерге торышына караган чакта Төркиянең Суриядагы операцияләре булмасын, илдәге тыеп торучы адымнары белән булмасын, Диашның көчен зур күләмдә җимерүен күрәбез. Бу рәвешле Диаш бары тик Төркиянең проблемасы гына түгел, глобаль бер янау. Бу террор оешмасының Суриядә һәм Иракта физик халифәткә дәгъва итүе бетсә дә, яшеренгән төркемнәре һәм идеологик йогынты мәйданнары белән әле дә куркынычлык тәшкил итә. Төркия үз милли иминлеге өчен Диашка каршы алгы фронтта көрәшкән чакта, бер вакытта Авропадан якын көнчыгышка кадәр киң географияның да куркынычсызлык сызыгы вазифасын башкара. Шуңа күрә Диашның тулысынча юк ителүе һәм яңадан терелүенең тоткарланылуы өчен халыкара җәмәгатьчелекнең Төркиягә тагын да күбрәк ярдәм итүе кирәк. Мөхтәрәм тамашачылар, халыкара мөнәсәбәтләр бүлегече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән иман булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. TRT Türkiye ovazı dünyanın her uçmağında tәүлек буе сезнең белән.
Мақтарам таңышар. Түркия авазы радиосыдан татар түріндегі тауышылары шушының білән ақырына якынлашты. Біздің программа әркен Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГс эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.